Хәерле көн, хөрмәтле тамашачылар! Татарстан 24 каналында турыдан-туры эфирда мәдәни агарту тапшыруы. Барыгызга да матур һәм уңышлы көн теләп, сезне сәламлим мин, Гөлүсә Сөнгатуллина. Кичә Халыкара блогерлар көне иде. Бу иң популяр һөнәрләрнең берсе дип әйтсәк тә дөрес булыр. Хәзерге заманда блогерлар бик күп һәм аларның һәрберсенең үз юнәлеше, үзенчәлеге бар. Аңлагансыздыр, бездә бүген кунакта блогерлар. Язылучыларын саф татар телендә сәламләүче кызлар Ләйсән Хәмәтдинова һәм Марсилә Искәндәрова. Хәерле көн, кызлар, исәнмесез! Исәнмесез! Хәерле көннәр тагын бер тапкыр! Бүген безнең студиябез чын мәгънәсендә матурлык белән тулды. Кызлар, сезне күрергә без бик шатбыз. Рәхмәт килгәнегез өчен. Рәхмәт чакыруыгыз өчен. Сез чакыргач, без киләбез инде. Бик теләп. Хөрмәтле телевизор караучылар, сез дә безнең әңгәмәбезгә кушыла аласыз. Тапшыруыбызның кунакларына сорауларыгыз булса, безгә шалтыратыгыз. Студиябез телефоны 511 99 66 һәм төбәкләр өчен түләүсез номер 8 800 532 55. Кызлар, безнең сезнең хакта сюжетыбыз да бар. Әңгәмәбезгә күчкәнче бергәләп карыйк әле. Игътибар экранга. Үтеп керү белән, ундүртенче июнь көнне Халыкара блогерлар көне билгеләп үтелә башлады. Бүгенге көндә Россиядә бер миллион 400 меңгә якын блогер исәпләнә. Безнең Татарстаныбызда, татар дөньясында да һөнәри бәйрәмен билгеләп узучы замана һөнәре ияләре шактый. Студиябезнең бүгенге кунаклары Ләйсән Хаматдинова белән Марсилә Искәндәрова. Бу кызлар икесе дә тормышка иҗади карашлары, юмор хисен вайннар аша тапшырулары, блогларын туган телебездә алып барып, туган телебезне, миллилекне алга сөрүләре белән дан казанды. Гадилекләре, тормышны ничек бар, шул килеш күрсәтүләре өчен аудитория кызларны үз итте. Ләйсәннең блогын 120 мең, Марсиләне 43 мең кеше кызыксынып карап бара. Без исә үз чиратыбызда кызларны һөнәри бәйрәмнәре белән кайнар котлыйбыз. Татарстаныбызның иң популяр блогерлары, уңган-булган кызлары бездә бүген кунакта. Кызлар, сөйләп үтегез әле. Әлеге һөнәргә ничек килдегез? Нәрсәдән башланып китте? Аның ничек башланып киткәнен, дөресен әйткәндә, мин үзем аңламыйча да калдым. Мин теге тормышта шундый бер актив кеше, шуны инде үземнең сәхифәдә дә күрсәтә башладым. Нәрсәләр? Күптәннән башладыгызмы? Ну, менә шушы социаль челтәрләр барлыкка килгәннән бирле мин актив инде бу юнәлештә. Ләйсән? Мин блог алып бара башлавыма 4 ел буладыр, кыш көне. Әле дә хәтерлим, ирем белән кар көрәп йөргәндә, мин әйтәм, минем менә шулай блог алып барасы килә, башка район, башка шәһәр, башка өлкә кешеләре белән аралашасым, туры эфирлар үткәрәсе килә дип. Менә шуннан 4 ел дәверендә хәзер менә шулай социаль челтәрдә, тыгыз элемтәдә язылучылар белән торабыз инде, матур итеп татарча блог алып барабыз. Аллага шөкер. Менә бүгенге көндә әйтеп үттек бит инде, чыннан да блогерлар бихисап, бу инде сөенечле дә, шул ук вакытта инде һәрберсенең контенты сыйфатлы да булсын иде, шулай бит, кызлар? Менә әйтик, бүгенге көндә блогер булу өчен нәрсә эшләргә кирәк, нәрсәдән башларга кирәк? Әйтик, мин, мәсәлән, блогер буласым килә ди, миңа нәрсә төшерергә һәм нәрсә сөйләргә? Ничек язылучыларымны арттырырга? Иң беренче чиратта, син үзең булырга тиеш, дип уйлыйм, чөнки бүгенге көндә чыннан да блогерлар бик күп, кайсы берләрен бик яратып карыйлар. Без бит инде бүгенге көндә, мәсәлән, язылучылар гадилеккә сусагандыр дип уйлыйм мин. Шул ук ничек бар, син шундый, мәсәлән, сиңа карыйлар да, кара әле, бездә дә шулай бит, боларда да шулай икән дип куялар. Ә кемдер инде матурлап, кәнфитләп, идеаллап төшергә тырыша. Идеаль тормыш юк бит инде ул. Мәсәлән, син теге камераңны гына куеп, йокыңнан торып, теге кәхвә эчеп чыгып киләсең. Алай булмый бит инде ул тормышта. Менә гади, ничек бар, үзең булып төшерсәң, беренче адым шулдыр дип уйлыйм мин блогерлыкка шәхсән. Мин дә Марсилә белән килешәм. Теге барыбер менә камера артында син нинди, тормышта сине урамда да күрергә мөмкиннәр, үз районнарың, үз авылларыңда карый, кара әле бу ничек кыланып, ул шулай итеп матур булып кыланып, әйбәт итеп сөйләшкән була, бу андый түгел бит дигән сүзләр булмасын өчен инде чын булырга кирәктер. Но блог алып барыр өчен мин инде уйлыйм, иң беренче чиратта камера, телефон әйбәт булырга тиештер. Чөнки барыбер кешенең менә Тотып карый торган экран чиста, матур булганда, ул бөтенләй икенче. Аннары телеңне бозмыйча, теге син рус блогеры икән, татар блогеры икән, барыбер һәрбер блогерның үзенең бернинди изюминкасы буладыр инде ул. Ләкин чын мәгънәсендә үзең булып калсаң рәхәт. Менә сез чыннан да ничек бар шулай төшерәсез. Ягъни инде монда һәм хәзер форматы дип әйтсәк тә дөрес булыр. Менә шулай да әлеге видеоларга ниндидер мәгънә салынырга тиешме? Әлбәттә, ниндидер мәгънәсе. Но була инде кайбер сторисларын төшерәсең дә, кара, бу кешегә кызык микән инде, моның мәгънәсе дә булмады инде дип. Ләкин кемнәрдер алай да кызык дип әйтәләр инде. Теге көн саен бит инде ул ниндидер мәгънәви, мәгънәми, мәгънәви видеолар уйлап бетереп булмый, шулай бит инде. Гадирәк тә чыгып китә инде шунда. Ну, күпчелек, әлбәттә, ниндидер мәгънәсе булырга тиеш дип уйлыйм, тормышчан булырга тиеш. Мәсәлән, шул ук кызык-кызык видеоларны, аны әллә каян уйлыйсы да юк, юморныймы ул бит безнең тормышта, көндәлек, мәсәлән, гаиләңдә синең, ул бөтен кешедә шулай. Шуны бары тик күрсәтәсең генә инде һәм кешегә, кеше аны ах итеп язылучылар карый, чөнки ул бездә дә шулай бит, тормышчан бит бу, диләр инде. Әйе, барыбер менә теге без инде видеолар, вайннар шулай төшерә идек. Кайбер чакта теге үпкәләшкән вакытларында инде ул талашкан вакытларны кара, мин сезне ди башта талашмыйлардыр дип уйлап йөри идек, сез дә талашасыз икән бит дип. Но хәтта инде менә яшь аудитория дә бар бит инде, алар караганда, алар өчен артык тискәре видеолар кертмәсәң инде ул кулайрактыр. Чөнки барыбер сине элек менә артистларны шундый зур кешеләр итеп карасак, хәзер менә блогерларны шулай итеп яратып карыйбыз бит дип, менә ул шулай иттерә. Ул менә мин инде иртә белән исәнләшкәндә җан кисәкләрем дип исәнләшәм дә, хәзер инде балалар безгә шулай дип әйтәләр, мин тормыш иптәшемә шулай дип әйтәм диеп язучылар шактый. Әһә. Менә җан кисәкләрем сүзенә аерым да тукталып үтәсе килә. Моның берәр нинди сере бардыр? Белмим, менә җан кисәкләрем дип, ул инде миңа якын булган кешеләрне шулай дип атадым инде мин. Кайберәүләр инде теге аңлаш, аңламыйча да язар, җанның кисәге булмый бит аның дип. Теге туры мәгънәдә булмаса дагын, мин әйтәм, мин аны яратып әйтәм бит. Теге кемдер кадерлем, матурым, дуслар дип, шулай дусларым, матурларым, шулай дип тә әйтә. Менә минем өчен теге җан кисәкләрем, инде ул минем сүз шулай булып кереп калды ул. Хәзер минем аны үзгәртәсе дә килми. Димәк, бу үзенә күрә бер фишка, русчалап әйтсәк. Шулайдыр инде. Ага. Менә тренд дип әйтәбез. Менә ничек уйлыйсыз, шулай да тренд буенча видео төшерү кулайракмы? Әллә инде тормышта булган нинди дә булса үз юморыңны булдырсаң, отышлыракмы? Монысы кемнең ничектер инде, әйме? Ул инде трендны кабатлаганда да ниндидер үзегездә булган үзенчәлек кертелә торгандыр. Кайбер кеше яратып та бетерми, мәсәлән, шуны ук кабатлыйлар инде, ничә тапкыр күрдек бит инде моны дияргә мөмкин. Әле ул трендны син алардан да яхшырак төшерергә дә тиеш бит әле бер карасаң, әйме? Шуңа күрә мин үзем алай бик тренд артыннан кумыйм кебек инде, мин аңлап та бетермимдер бәлки. Менә шулай гадичә ничектер тормышта булган юмор миңа үземә кызыклырак. Мәсәлән, мин үзем дә уен-көлкене бик яратам. Юк-бар белән кешене көлдерергә шунда бер җүләр шикелле йөрим инде кайвакыт. Но миңа шулай ошый. Менә сезнең хәзерге вакытта инде гаиләгез белән дә төшерәсез бит инде видеоларны, ирләрегез дә төшә. Инде бүгенге көндә Марсилә сезнең әниегез дә блогер дип беләм, әйеме? Минем әни, әйе, ул мине бик нык бу юнәлештә, урысча әйтсәк, поддерживать итә инде. Менә чыннан да гаилә белән төшкән видеоларны халык аеруча да ярата кебек. Үзегез тоясызмы? Әйе, менә әле күптән түгел ялдан кайтсак та, анда инде бер үзең төшергән фотографияне куйсаң да, әйме, аның хәтлек йөрәкләргә басмыйлар. Ә менә инде ирем дә әйтә, икәү бергә төшкән фотографиягә хәтта йөрәкләрен дә жәлләмиләр, комментарийлар да күп язалар. Менә минем блог башлаганда һәрберсе көлеп яза инде, Илгизнең ди бер уң як җилкәсе генә күренеп тора иде. Ул керми иде инде, камерага да керми иде, каршы иде. Ләкин мин блог алып барыр өчен иң күп тырышлыкны ул куйды инде. Хәзер инде ул миннән дә оста. Ул бер сөйли башласа, аны туктата торган түгел. Хәзер ул да блогер әле. Булдырып сөйли, теге аны кайберәүләр инде аны күбрәк тә яратып карыйбыз диләр әле. Көтеп алалар, димәк. Марсилә, аннан соң бит әле сез үзегез дә шигырьләр яздырып та, үзегезнең социаль челтәрләрегезгә урнаштырып барасыз. Менә мондый контент бүген актуальмы? Актуаль дип уйлыйм, чын мәгънәсендә. Чөнки менә язылучылар, халык та бәлки шигърияткә, татар халык моңнарына бүгенге көндә гадилеккә нык сусаган. Чөнки хәзер бит инде әллә нинди мода китте, име? Башка төрле җырлар, башка төрле шигырьләр бик сөйләмиләр, дөресен әйткәндә. Миңа үзләре язалар инде. Ну, Алай дисәң дә, менә кызыклырак видеога барыбер лайклар күбрәк була ул, шигърияткә караганда. Ләкин менә шигъриятнең дә үз фанатлары бар дип әйтергә кирәк. Ой, көннәр буе сөйләтеп кенә торыр идем, дип язалар инде. Ул бит чыннан да ничектер кешенең бер күңел халәте. Мәсәлән, мин үзем бик тынычланам шигырь укысам, миңа рәхәт. Кайбер кешеләр шулай тыңлап юаналар инде. Менә күп түгел бит ул шигырь яздырып кертүче блогерлар Аны бүгенге көндә. ятларга кирәк бит әле, алай иттереп сөйли белергә кирәк. Матур итеп тәкъдим дә итә белергә кирәк. Күңел кылларына үтеп керә торган итеп, менә шулай иттереп. Шулай дип уйлыйм инде. Шуңа күрә теге бер изюминкадыр инде ул минем. Кемдер нәкъ менә шуның өчен карыйбыз дип яза инде. Шигырь сөйләгән өчен матур итеп сөйлисез дип, шулай мактап җибәрәләр инде кайвакыт. Аннан соң элегрәк менә социаль челтәрләр өчен шундый матур итеп төшкән фотосурәт тә җитә иде кебек. Бүгенге көндә мондый фотосурәтләрне кертү кирәкме? Хәзер ул кирәкми бугай, Ләйсән. Игътибарны җәлеп итмиләр, димәк. Без инде аерым һәр ай саен фотографлар белешеп, шулай язылып, Фотосессияләргә барайык. Аның өчен күлмәк аласың, ул шкаф тула инде кием белән. Аны ул бит әле фотосессиядә кигән киемне көндәлек э, болай көндә киеп була торган түгел аны. Ниндидер асылынган инде ул. Хәзер инде күбесенчә менә ниндидер видео гына кыскача, без элегрәк озынрак видеолар кертәйек, кешегә хәзер алай ничектер кызык түгелдер шикелле. Минем өчен менә 30 секунд Төп шул мәгънәсен белдертә алсаң инде, язылучыга җиткәндер дием. Минуттан, минутка якын, минуттан артык видеоларны карыйсылары килми. Гади генә фотога да лайк бик әз хәзер. Әйе. Ә менә бу видеоларны нинди ешлыкта кертергә? Атнасына берме? Аны Ешрак кертергәме? Иренмәсәң, көн саен да кертсәң әйбәт инде. Илһам килсә. Әйе, ләкин алай булмый бит әле ул. Башка эше дә бар аның. Аны уйларга да кирәк, нәрсәдер төшерергә. Мәсәлән, мин күбрәк инде авылга кайткач төшерәм, шуңа күрә теге көн саен авылда да түгел бит инде. Но кайткан вакытта атнага бер тырышабыз инде нәрсәдер кертергә. Миңа инде язалар, без сине авылга кайтканыңны көтеп кенә торабыз, шәһәрдә карамыйбыз да, дип тә әйтәләр. Просмотрлар да төшеп китә инде. Менә авылны яраталар инде. Авыл контенты кызыграк, димәк. Көндезге сәгать 11 белән 12 арасы диеп менә миңа әйткәннәре бар име, кич белән сәгать 7-8 арасында куйган видеоларны кеше теге менә обедка туктый торган вакыттыр инде ул шул вакытта һәм кич белән әз генә эштән арынган вакыты. Менә ул вакытта барыбер әйе, караулар саны күбрәк менә игътибар итеп кара әле дип миңа ничә шушындый шул белән кызыксынучы кешеләрнең язганнары бар иде. Менә шул вакытта куеп кара диеп. Әйтеп үттек бит инде, фотосурәтләр һәм шул ук вакытта видеоконтент сыйфатлы, матур булырга тиеш дип. Менә махсус бүген телефонымны да калдырдым. Менә кемдер телефонны менә болай тотып төшерә, әйтик. Ә кемнәрдер инде киресенчә менә болай итәргә мөмкиннәр. Ә кайбер кешеләрнең бөтенләй инде янәшәләрендә башка бер кеше төшереп бара. Ничек төшерү дөрес булыр? Аның берәр сере бармы? Телефон камерасын менә әгәр дә үзегезгә менә бу як белән каршы менә шушылай иттереп куйсаң, менә болай иттереп, алай качествосы әйбәтрәк була диләр. Мин шулай дип әйткәннәре бар. Күбрәк тә күренә инде. Ә инде читтән, әгәр дә синең мөмкинлегең бар икән берәр кеше төшереп йөрергә, бу инде синең бөтенләй тормышыңны шуның кадәр күп, менә шундый моментлар була бит аның. Эх, телефонны алмадым, менә Син аны алып тагын төшерәсең, ул алай кызык булмый инде ул. Андый вакытлар да була. Ләкин андый кеше инде гел синең белән янәшәдә йөрергә дә, теге китеп тор әле, әйдә кил диеп алай итеп чакырырга да белмим инде мин. Кемнәр менә андый халәткә әзер, теге оператор, әйе, оператор белән йөрергә. Теге молодцы, булдыра алалар икән. Шулай ук менә социаль челтәрләрдә бигрәк тә инде кызлар, без маскалар кулланырга яратабыз, битлек дип әйтик. Менә алар бүген актуальме? Ничектер әзрәк модадан төшеп калалар кебек. Менә миңа Бу теге атналарда яздылармы соң, Ләйсән, бер ара маскасыз чыга башлаган идегез бит, дип, язылучыларын күреп, ник син маска куясың, син болай да матур икәнсең бит, дип килеп әйтүчеләр дә бар. Ләкин ул барыбер әз генә җыерчыкны да гына, әз генә иренне дә матурлый. Без хатын-кызлар шул бит инде, гүзәл затлар. Менә әле бер өч көндер маскасыз төшерәм, барыбер күңелгә рәхәт түгел, гел теге фильтрга басасы килә. Ага, бу гадәттер инде, шулай бит. Кызлар, безгә шалтырату бар, әйдәгез, тыңлыйк әле. Хәерле көн, исәнмесез. Хәерле көн, исәнмесез. Сәлам, кызлар, сәлам. Бу Казаннан, Фирая. Марсилә, мин сине бик карап барам, мин синең подписчица. Вот икенче блогершаны, к сожалению, күргәнем юк. Гөлүсә, шундый матур алып барасыз, сиңа да сәлам бик күп. Марсилә, шундый вопросым бар и сезгә. Мин сезнең гаиләгез белән дә таныш. Сез минем белән таныш түгел, мин сезнең белән таныш. Балагызны да беләм. Ирегез бик матур җырлый, молодцы. Үзең шундый простой кеше инде син. Менә сиңа шулай итеп начар сүзләр язып, күңелеңне төшерүчеләр юкмы? Теге була бит, кәеф төшерәләр. И, менә совсем бер дә кермим дигән вакытларың буламы? Алай дигән. Рәхмәт соравыгыз өчен, саубуллашабыз. Зур рәхмәт. Беренчедән, рәхмәт, шундый матур сүзләр җиткердегез. Теге күңелләргә май булып ятты инде. Начар сүзләр язучылар миңа сирәгрәктер дип әйтәсе килә. Бәлки әле мин шулкадәр поп, ну, бәлки түгел инде, чыннан да шулкадәр популяр блогерлыкка җитеп бетмәгәнлектән дә инде бу, име. Ну, менә әле бер көнне бер язылучым үзе язып утыра иде, Марсилә, сез инде зур блогер булгансыз бугай, сезнең хейтерлар барлыкка килгән дип. Фото астына язып куйганнар инде. Нәрсәгә кирәк ул? Ну, ямьсез сүз белән, аны монда әйтмим инде, шулкадәр иреннәрегезне күпертү, ирегез иренсез яратмыйм әллә дигәннәр инде. Ә минем иреннәрем үземнеке, мин аларны ясатмам да, берничәтмәдем дә. Ну, күңелгә тимәде инде ул алай. Алай күңелгә тимәде, но мин андый кешеләргә әзрәк булса да була инде ул. Мәсәлән, кичә язганнар иде. Син мантый пешерә белмисең инде, полуфабрикатны гына пешергәнсеңдер, дип язып куйганнар. Мин аларга гел юмор белән җавап бирәм. Аннары соң алар үзләре дә әйбәт булып язып куялар тагын. Теге, шулай иттереп мин бәлки хейтердан котыламдыр да. Алай күңел, бер тапкыр гына күңел төшкәне бар. Бик озын хат иде ул. Ну, бик күңелгә тиеп язганнар иде. Минем гаиләгә дә кагылып анда. Менә шуннан соң әллә бүтән төшермимме әллә дигән бер тапкыр шундый уй барлыкка килде дә, кичкә бетте ул аннары тагын. Ну, алай иттереп бер, менә берсе күңелдә калды чыннан да. Бик ямьсез иде ул, конечно. Бер-беребезгә карата игътибарлы булыйк, шулай бит, бер-беребезнең кәефен киресенчә күтәрергә тырышыйк, ямьсез сүзләрдән ераграк торыйк. Менә хейтерлар турында сөйләшеп киттек инде берникадәр. Ә хәзер хайп төшенчәсенә дә кагылып үтәсе килә. Билгеле, ул үз эшен эшли, халыкта зур кызыксыну уята дип әйтергә кирәк. Менә сезгә килгәндә, бу сезнең өчен кызыкмы, аны кулланасызмы? Мин, мин үзем шәхсән үземне дә әйтә алам, Марсиләне дә әйтә алам, без андый нәрсә белән катыш түгел, ул безнең янәшәдә дә бармыйдыр. Аннан соң мин теге сүзне, кызулык бар минем, сүзне мин авыр кичерәм. Теге андый нәрсәне кешене үпкәләтү, рәнҗетү, теләсә нинди сүзләр белән, аннары төн йокыларын йоклап булмый, аннан соң шул, шул форсаттан тормыш иптәшеңгә дә эләгә, балаларга да калмый инде ул. Менә Тормышны аны ничек тә яшәргә була бит. Әйбәт итеп тә, начар итеп тә, килештереп тә, килештермичә дә. Борылып караганнан соң, нишләп шулай дип әйттем микән, нишләп болай дип әйттем микән диярлек булмасын инде. Мин шулай дим, үпкәлә, теге, бәлки менә блог башлаган вакытта үпкәләткәнмендер, теге, алар язалар да инде, без әйтәбез бит инде, үзебез, безгә тимәсәләр, без тимибез диеп инде. Ләкин менә кайбер чагда Марсель әйтмешли, шундый сүзләр язалар, Ник укыйсың, ди. Аны укый башлагач туктап булмый инде, теге ахырында әзрәк берәр җүнле сүз язып куймаган микән диеп, ахырга хәтле укыйбыз да. Әле аның нәкъ шундыен күбрәк игътибар биреп укыйсың, әйме, матурларына. Лайк кына куясың да, рәхмәт дисең дә, ә андыена прям язасы килә әле, катырак итеп аңлатасы килә. Кызлар, менә тагын бүлдерәм. Безнең темабыз тамашачыларыбыз өчен дә бик кызыклы булып чыкты. Тагын бер шалтырату бар. Хәерле көннәр, тыңлыйбыз сезне. Исәнмесез, хәерле көннәр. Хәерле көн. Кызларны Блогерлар көне белән тәбрик итәсем килгән иде. Әле сезнең икегезне дә карап барабыз. Шундый кызык блог алып барасыз. Күбрәк Ләйсәнне карап бара идем мин. Алар күптәннән инде кибет тоталар икәнен беләбез блог карап. Кибеткә, Казанга йөри торганнар иде. Алар белән Котдус абый исемле ир-ат та йөри торган иде. Шундый кызык алып бара торган идегез. Бик күңелле алып барасыз, рәхмәт сезгә. Көн саен Зур карап рәхмәт барабыз җылы сезне. сүзләрегез өчен. Сау булашабыз. Менә Рәхмәт бит бүген яусын. тамашачылар ике төркемгә бүленде Чиратлап бугай. шалтыраталар. Бик зур рәхмәт. Кызлар, менә әкренләп тапшыруыбыз инде ахырына да якынлашып килә. Тапшыруыбыз ахырында әйдәгез әле санап үтик әле. Блогер булуның нинди уңай яклары бар? Блогер булуның уңай яклары бер белмәгән кешеләр белән шундый якыннан танышу, дуслашу, аралашу, аннан соң барыбер теге алар сине тагын ниндидер икенче төрле итеп илһамландыралар инде. Менә минем шәхсән үземә, мин әле тавышымның үземнең шуның кадәр матур икәнен дә белмәс идем. Миңа язылучылар язмаган булсалар, дөрес, теге бөтен кеше яратып Чыннан да бетермидер. бик матур бит. Ләкин менә мин 4 ел элек менә шушылай блог алып бара башлаганыма инде хәзер сөенәм. Бардыр төрле көннәре, теге килештермичә сөйләшкән, күрсәткән көннәр дә бардыр инде, әйме? Ләкин барыбер менә блог шулай тотып, атып, все, иртәгедән төшермим дип әйтә алырмын төсле түгел, белмим. Рәхмәт инде яратып карап барганнар өчен. Ул үзеңә иҗади бер үсеш бит инде. Мәсәлән, мин үзем татар журналистикасы факультетын тәмамлаган кеше бит инде, шулай ук минем бер зур хыял менә шулай сезнең кебек матур итеп тапшырулар алып бару, шул юнәлештә эшләү иде. Кызганыч, әлегә алай килеп чыкмады. Ә менә шушы блог алып барып, чыннан да мине бит инде карыйлар, мине ничә кеше карый, җавап язалар. Менә шул хыял тормышка ашкан шикелле хис итәм мин үземне. Әфәрин, кызлар. Кызлар, сез мине чыннан да бүген чын-чынлап илһамландырдыгыз һәм миңа калса, безне караучы тамашачыларыбыз да нәкъ шундый ук хисләр кичергәннәрдер. Без инде сезгә алга таба да зурдан-зур уңышлар, илһам чыганагы телибез. Язылучыларыгыз артканнан артып торсын. Үзегезнең матур видеоларыгыз белән халкыбызның күңелләрен күргән өчен һәм шул ук вакытта телебезне популярлаштыруга үз өлешегезне керткәнегез өчен бик зур рәхмәт сезгә. Сау булашабыз. Рәхмәт. Киләчәктә дә очрашулар булып торсын. Амин, шулай булсын. Сау булыгыз. Хөрмәтле телевизор караучылар, бүгенгә шулар иде. Һәр вакыт эзләнүдә, хәрәкәттә булыйк һәм онытмагыз, хәрәкәттә бәрәкәт. Сезнең белән Гөлүсә Сөнгатуллина булды. Сау булыгыз, киләсе очрашуларга кадәр.